Чираттагы котлау сәламен без Николаевка районы Никулина авылына юллыйбыз. Бүген тормыш көндәлегенә 2 бишлене бердән хөрмәтле милләттәшебез Рафаэль Шамил улы Мустиевка куела. Гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мәрьям, кызы Рәшидә, кияве Кәрим, оныгы Ләйлүшка котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның теләкләренә ихластан барча туганнар һәм кода-кодагыйлар да бик теләп кушылалар. Газиз һәм яраткан кешебез 1966 елның 13 июнендә Николаевка районы Әхмәтле авылында якты дөньяга гаиләдә икенче бала булып аваз сала. Кечкенәдән үк бик йомшак күңелле, көчле, гадел һәм ягымлы бала булып үсә. Бала чагыннан үк ярдәмгә ашкынып килә. Мәктәпне тәмамлап, Тольятти шәһәренең технический училищесына укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлында шәһәрдә башлап җибәрә. Шушылай сизелми еллар уза. Берничә елдан соң туган авылына кайткан, олыгаеп шын ир-ат булып җитешкән әтиебез, яраткан әниебезне очратып матур гаилә коралар. Аларның мәхәббәт җимешләре булып, бердән-бер кызлары мин Рәшидә туам. Сөекле әнием белән алар инде менә 24 ел матур яшәп киләләр. Яраткан әтиебез бик тырыш, олы йөрәкле һәм бик аралашучан кеше. Иң кадерле кешеләр бу дөньяда ул билгеле булганча әти-әниләр булып торалар. Әти ул бар яклап та терәк була, әни үзенең ягымлы сөюен бүләк итүче. Әти янәшәсендә бала үзен көчле булып тоя. Менә безнең әтиебез дә олы күңелле, киң йөрәкле әти дә, бабай да. Гаиләбезнең бар яшәеше дә аның тирәлегенә әйләнә. Аның сыман берәү дә безнең теләкләрне һәм хыялларны алдан белеп тормышка ашыра алмый. Бала чактан ук мин аның ягымлы тылсымчы һәм кыш бабай булуын да белдем. Һәрбер бала өчен үз әтисе иң әйбәте. Менә минем өчен дә әти иң әйбәт ир-ат үрнәге, иң игътибарлы һәм иң якыны. Ә хәзер иң мөһиме. Әтием, бабакай, без сине бик яратабыз. Инде үзем әни булып олыгайсам да, мин барыбер синең өчен һаман да шушы кичкенә кызың булып калам. Хәзер инде мин сиңа рәхмәтле булып, әниемне дә, сине дә кадерләп кенә, саклап кына яшәргә тырышачакмын. Бар җиһанда да минем өчен синнән әйбәтрәк һәм якынрак кеше юктыр. Котлы булсын әтием туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез булып әти бәгърем, олы шатлык, нык исәнлек белән озак яшә безнең арада. 55 яшь, ул әллә ни күп түгел. Тырыш әйдә 100-гә җитәргә. Язсын 100-гә җитеп шатлык белән, бергә әнием белән гомер итәргә. Сиңа һич тә җиңел булмагандыр үтүләре тормыш юлларын. Озын гомер, саулык, тыныч картлык телибез сиңа барыбызда. Күрдеңме әтием, сиздеңме 55-гә җиткәнеңне? Күрми дә кал, сизми дә кал 100-гә дә ирешкәнеңне. Туган көнең белән кадерле әтием, бабакаем, без сине бик тә яратабыз. Яраткан тормыш иптәшем, ихластан котлыйм юбилеең белән. Бу иратлар өчен бик матур гомер чоры. Әлеге вакытта гына чын иратлар инде бар биеклекләргә ирешә. Бу тормышта булган максатларыңа да иреш. Җир шарының бар белемен һәм тәҗрибәсен тупла. Мин беләм, син барысына да ирешәчәксең, чөнки син иң әйбәте. Әмма өстәвенә мин сиңа тынычлык, рухи бәхет һәм илһам телим. Тәүлегенә 24 сәгать эшләргә яратсаң да, барыбер ял итәргә телим. Гомер кыска булса да, яшәү сәгатьләре озын булсын. Бәхет ичендә гизгән бар минутларыбызда парлы үссен. Язмыш синең белән бәйләгән өчен мин бик бәхетле. Бер кайчан безнең тормышны кара болыт капламасын. Саулыгың 120 яшеңә җитәрлек таза булсын. Иманың нык, акылың аек торсын. Мин сине бик яратам. Котлы булсын җаныкаем матур туган көннәрең. Имин уссын, исәнлектә алда килер төннәрең. Булган өчен олы терәк ир-ат исемен йөртеп, язсын бәхетләр татырга, шатлык яшьләрен сөртеп. Мең рәхмәт барсы өчен дә, яратамын өзелеп, насыйп итсен яшәүләре парлы килеш сөелеп. Кадерле улыбыз, кодабыз, абыебыз, сине олы бәйрәмең, 55 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы,
кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм анаңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яша. Һәр яңа көн бәхет алып килсен. Алсы таңнар күмсен шатлыкка. Яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә. Картаерга һич тә ашыкма. Юбилеең белән. Хөрмәтле Рафаэль Шамилевич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да яшәгез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Uyanamda tağım tuğa bәхет тілеп күнеме Кояштан да жылы нурлар Әти синең күзләрдә